Чәйләрегез тәмле булсын, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без дәвам итәбез. Болгар радиосы студиясендә иртәнге чәйләр, Эльвира, Илнар, Рөстәм һәм дөрес сәламәт туклану. Бу дөрес сәламәт туклану ДСТ була инде. Русчасы ПП булса. Әби һәрвакыт әйтә иде, кызым, ашаганда, үткәндә ашарга кирәк дип. Менә шулай итеп яшибез дә инде. Ә менә нутрициологлар нинди киңәшләр бирә соң? Һәркем дә ниндидер кыйммәтле ПП кибетләренә кермичә дә дөрес туклана ала икән. Бары тик берничә киңәшне генә истә тотарга. Яле. Җәй аенда күбрәк яшел үлән, җиләк-җимеш, яшелчә ашагыз. Ягында ит булса. Җәен күбрәк витамин җыеп калырга кирәк. Ә менә итне 100-150 грамм гына көненә ашарга кирәк икән. Ул күбрәккә китсә, бөергә көчәнеш бирә ди. Ә бу кисеп, үлчәп, ага, Үлчәп. 150. Ә, Син авылга шалтыратасың. Алло, миңа анда сугым, менә беләсезме, көнне 100-150 грамм. Менә санап чыгарыгыз. Вәт сөенәчәкләр! Боты белән ит алып китми дип сине.